Сәлам. Башлар алдынан бағуысыбыз Мой Арбитр компаниясына зур рәхмәтебезне белдерәбез. Мой Арбитр кредит тудагынан законлы котылу юлы. Туслик, син уже достал уже. Быға тиклем безнең героебыз бер вакытта ла һүз артынан кесәгә инмәй торгайны. Мәсәлән, уға бер 100 тәңкә акча кирәк булһа, ул хатта гомердә белмәгән кешеһе менән дә 5 секундта уртак тел табып, уны алдап, юлдап, баягы 100 тәңкәне алып китер ине. Ләкин бына Луиза килен менән, ягъни мөхәббәте менән һүз башлау өчен Фәнистең гениаль мәяһе бер ниндәй дә юньле сәбәп таба алмай ине. Күрше, тавыгын күкәй һалган. Юк, бармай. Менің һарайда нимә эшләп йөрдең дип һорап куйһа. Килен, әйдә балыкка. Ана онда бер яйын ята как раз. Бер үзенең көсем итмәй икәүләшеп һөрәп сыгырайык. Бугым, китеп барды тыю минең менә. Тем более мине яйын түгел, пискәрдә тоталганым юк. Килен, әйдә бесәнгә. Шунан Фәнистең башына авылдаштар әйтмешләй иң исәвәнскәй идея килде. Hey, һин башкорт кызы, кыйгас каш иен кызыл, кайда гына йөрер һәм дә һин генә булыр гәмдә. Килен һаумы? Инәң дә һаумыгыз. Килен, әйдә мин һиңа бер кызык бер нәмә күрһәтәм. Ой, минең вакытым юк шул. Юк, килен, быны күрергә кирәк обязательно. Был теге аномальное явление. Әйдә. Ату свидетель булмаһа әпәт суслик Фәнис эсеп күзенә теләмә күренгән дип әйтәләр. Әйдә. Бына килен. Бүген иртәнсә картоф үтәем дип сыккан, күреп калдым. Кармуз үсеп сыккансы, картоф һавагынан кобасаңды 5-нче размер. Что за чудо-юдалар был Ишебайдың башлыгы. Әйдә, килен. Бына мин үзем генә ашап бета алмайым да. Ана унда ултырып, әйдә, икәүләшеп ашап алайык. Эсәле. Юк, вакытым юк шулай. Атак, кой ул айтма инде, килен. Холай үзе юлыңа сыгарып куйган бүләкте ашамай утырып булмай инде. Әйдә, ана унда, әйдә. Килен, әйдә. Тәмлеме, килен? Нык тәмле, һук кына. Конечно, һыуык. Мин бит уны 2 көн буена холодильникта тоттым.